Эфирден алыклар вакыты студияда Алсунуриева исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Очень приятно, да, очень все понравилось. Молодцы, коллектив ЗАГСа, большие молодцы. Хорошая финансовая поддержка, чтобы погасить какую-то часть ипотеки. Сабыйлар сәламәт һәм бәхетле булып үссеннәр. Әлбәттә, күп балалы гаиләләргә таныклык тапшыру тантанасы узды. Укучылар, квестлар узарга, стандарт булмаган бурычларны хәл итәргә туры киләчәк. Мондый фестивальләр ошый аларга. Сәләтләрне үстереп, кызыксыну уятырга. Бөгелмәдә физика-математика фестивале оештырылды. Как художник смог передать в отражениях на наше прошлое, настоящее и будущее. Тавыш бирергә өлгерегез. Әлбәттә, Артсбантуй бөтен Россия бәйгесе күчмә күргәзмәсе эшен башлады. 9-нан 10 апрель төнендә республика буенча 2 тапкыр ракета куркынышы режимы игълан ителде. Бу уңайдан шәһәрнең башкарма комитетында сигнализация системасы эшенә аңлатма бирелде. Билгеле булганча, Татарстанда ракета куркынышы килеп чыкканда комплекслы хәбәр итү системасы урнаштырылган. Димәк, куркыныч тугач бер үк вакытта сиреналар, тавыш көчәйткечләр, домофоннар һәм СМС хәбәрләр эшли башлый. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов халыкны бу чараны аңларга өнди. Бу вакытлыча уңайсызлыклар һәм мөгаен борчылу тудыра. Әмма нәкъ менә шундый комплекслы алым халыкка мөмкин булган куркыныч турында тиз арада хәбәр итәргә һәм вакытында чаралар күрергә мөмкинлек бирә. Татарстанда яна кыш. Иртәдән башлап төбәктә кар ява. Һава шартларының начараюы сәбәпле Татарстан дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләрне тизлекне киметергә, интервалны саклап, дистанцияны арттырырга, кискен маневрлар һәм үзгәртеп корулардан качарга, шулай ук фарларны һичшиксез кулланырга чакыра. Моннан тыш дәүләт автоинспекторлары машинаның төзеклеген тикшерергә, куркынычсызлык кайышын эләктерергә һәм юл шартлары таләп иткән очракта кышкы резинада йөрергә киңәш итә. Җәяүләргә күз күреме шикләнгән шартларда һәм юлларда бозлавык булганда игътибарлы булырга, киемнәрендә яктылыкны кире кайтара торган элементлар кулланырга һәм юлны билгеләнгән урыннарда гына кичәргә кирәк. Бүген һәм иртәгә Татарстанда юеш кар, бозлавык һәм юлларда кар боткасы көтелә. Томан булуы да ихтимал. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Әлмәт политехник техникумында 8-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр булган укучыларны эшче белгечлекләргә өйрәтү проекты старт алды. Хәзер теләге булган һәр укучы кирәкле күнекмәләрне үзләштерә ала. Электромонтаждан алып, дроннар белән идарә итүгә кадәр. Булачак осталарны әзерләү барышын безнең төркемендә күреп кайтты. Әлмәт политехник техникумында бүген студентлар түгел, укучылар. Алар монда 3 төрле юнәлеш буенча профессия ала башлаганнар. 8-нче класстан алып 11-нче класска хәтле ир-егетләр монда килеп, үзләренең булачак профессияларына нигез сала башлыйлар. Оештыручылар сүзләренчә, төркемнәр декабрь аенда ук 3 актуаль юнәлеш буенча төзелгән. Берәүләр слесарь ремонтчы һөнәренең нечкәлекләрен үзләштерә, икенчеләре яктырту шелтәрләре буенча электромонтажлаучы булырга җыена. Тагын бер юнәлеш пилотсыз авиация системалары операторы. Ранее существовали учебно-производственные комбинаты, которые... Элегрәк эшче һөнәре буенча таныклыклар биреп, белгечләр әзерләүче уку җитештерү комбинатлары бар иде. Быел Татарстан Республикасы хөкүмәте инициативасы белән өлкән сыйныф укучыларын укыту буенча бу проект гамәлгә ашырыла. Ул шулай ук иртә профориентацияләүне күздә тота. Техникумда уку өчен шартлар тудырылган. Бу заманча җиһазландырылган өстәханәләр һәм квалификацияле кадрлар. Обучение – это современные оборудованные мастерские и квалифицированные кадры. Политехника техникумы укытучылары балаларга теория гына түгел, үз остаханәләрендә чын күнекмәләр бирә. Алар мәктәп укучысы 14-15 яшендә җитештерүнең ничек эшләвен аңларга һәм үз куллары белән нәрсәдер эшли белергә тиеш дип саный. Бу чыгарылыш сыйныф укучыларының мәктәптән соң эшсез калу куркынычын киметә. Балалар арасында 16-нчы мәктәпнең 8-нче сыйныф укучысы Ринас Котлыбаев да бар. Ул безгә мәктәпне тәмамлагач, слесарь ремонтчы һөнәрен сайларга җыенуын әйтте. Шуңа да үз һөнәремне алдан өйрәнә башладым ди ул. Я уже обучаюсь. Мин инде мәктәптә укыганда ук өйрәнә башладым бу һөнәрне. Ремонтлаучы слесарь булырга уйлыйм. Монда без редукторларда җыябыз, металл белән эшлибез, кисәбез, эретәбез. Редуктора. Здесь мы в основном металлами работаем, режем, отмечаем их.
Курсның иң заманча юнәлеше пилотсыз авиация системалары операторына укыту. Биредә мәктәп укучылары катлаулы техниканы профессиональ идарә итәргә, пилотлаштыру нигезләрен, дроннарны җыю һәм ремонтлау, шулай ук куркынычсызлык кагыйдәләрен өйрәнә. Укыту теория өлешендә, практика өлешендә үз эшенә ала. Бүген мәсәлән укучылар симуляторларда пилот күнекмәләрен эшли. По результатам обучения обучающихся... Укыту нәтиҗәләре буенча укучылар эше һөнәре турында диплом алачак. Ул төзелеш өлкәсендә, авыл хуҗалыгында, кино җитештерүдә, нефть һәм икътисадның күп кенә башка тармакларында эшләгәндә файдалы булырга мөмкин. Вакыт узу белән дроннарның роле үсәчәк дип уйлыйм мин. Со временем, конечно же, роль беспилотников будет только расти. 8-нче сыйныф укучысы Милан Альбековның пилотсыз авиация системалары операторына уку юнәлешен сайлавы очраклы түгел. Ул бала чактан ук очу аппаратлары белән кызыксынган, ә үскәч бу юнәлешне тирәнтенрәк өйрәнәсем килә ди ул. Летаю на дронах. Мин инде күп кенә региональ конкурсларда катнаштым бу юнәлеш белән. Яхшы килеп чыга минем, чөнки бу аппаратлар кызык миңа. Әлеге курсларның барлыгын белү белән монда килдем. Начал заниматься сам из-за интереса. Вот сказали, я сразу говорю, ну все, мне как раз это мое. Курс тәмамлангач, һәр укучы рәсми һөнәр таныклыгы алачак. Бу портфолиога бонус кына түгел, документ рәсми эшкә урнашу хокукын бирә. Балалар үз белгечлекләре буенча киләсе җәйге каникулларда ук эшкә керә алачак. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңакар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә физика-математика алгарышы республика проектын гамәлгә ашыру кысаларында 8-нче фестиваль оештырылды. Чара 4 мәйданчыкта узды. Яшьләр сарае, 2-нче лицей, 6-нчы мәктәп һәм Бөгелмә һөнәри педагогика колледжы базасында. Тулырак алдагы сюжетта. Фестивальдә Бөгелмә, Леногорск, Ютазы һәм Баулы районнарының 5-11 сыйныф укучылары һәм математик укытучылары катнаша. Фестиваль кысаларында педагоглар өчен методик семинарлар, укучылар өчен практик дәресләр оештырылган. Это не только лекции, это интерактивы. Бу лекциялар гына түгел, балалар, укытучылар, педагоглар өчен интерактивлар да. Барысы да тәҗрибә уртаклаша. Белгечләр үз эшләнмәләре, механизмнары турында төрле төбәкләргә барып сөйли алалар бит. Фәнни популяр фестивальләр укучыларны математика һәм табигый фәннәр белән кызыксындырырга ярдәм итә. Катнашучылар фән дөньясының яңа казанышлары һәм кызыклы фактлары белән таныша, үз белемнәрен күрсәтә һәм материалны яхшырак аңлый ала. Кыскасы, фестиваль ул уеннарны, мастер-классларны һәм катнашучыларга ошаган математика буенча гадәти булмаган бурычларны үз иченә алган формат. Сегодня мы присутствуем вместе с моими... Бүген тәрбияләнүчеләр белән бергә 8-нче фестивальдә катнашабыз. Укучылар квестлар узарга, стандарт булмаган бурычларны хәл итәргә туры киләчәк. Мондый фестивальләр ошый аларга. Максим Хохлов 6-нчы мәктәп командасыннан. Киләчәктә инженер яки атом төш физика булырга хыяллана. Шуңа күрә математика фәне аның өчен иң төп фән. Тут тоже очень интересно. Монда кызыклы төрле юнәлешләр буенча биремнәр бар. Фигураларны төрле итеп җыярга, шахматта бурычларны хәл итәргә бик яхшы аңлаталар. Мондый чаралар дөньяга карашны киңәйтә ул. Балалар фестиваль вакытында танылган фән эшлеклеләре белән шәхсән таныштылар. Мондый үзара бәйләнеш укучыларны математиканы өйрәнүне дәвам итәргә этәрә ди белгечләр. Аслу Миңнебаева, Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт гаиләләренә тантаналы шартларда ана капиталына сертификатлар тапшырдылар. Гражданлык актларын теркәү идарәсе хезмәткәрләре оештырган чарада безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Чара башланыр алдыннан кунаклар күңелем бишеге дип исемләнгән күргәзмәне карап үтте. Элекеге бишекләр борынгы курчаклардан төзелгән композиция һәрбер әнинең йөрәгендә җылы хатирәләр калдырырга сәләтле. Күргәзмәне оештыруда ярдәм иткән Әлмәт гражданлык актларын теркәү идарәсе начальнигы Илсия Зөбәерова рәхмәтләрен белдерде. Бу залда үзенчәлекле атмосфера хөкем сөрә. Анда 2нче тапкыр әти-әни булганнарны хөрмәтлиләр. Гаиләләр чарага тулы состав белән килгәннәр. Чараның зур кунаклары сабыйлар. Алар гаиләләренә дәүләт ярдәме, ана капиталы тапшыруга сәбәпчеләр. Мин үзем дә 18 ел элек шушы сертификатны алган идем. Гаиләләргә зур ярдәм бу. Бик зур рәхмәт гаиләләргә. Шулай балаларны мәхәббәттә үстерергә язсын. Хочу сказать вам огромное спасибо за то, что вы воспитываете детей в духе любви, заботы. 2026 елда 2нче балага ана капиталының күләме 963,243 сум тәшкил итә. Ул торак шартларын яхшыртуга, балаларга белем бирүгә, ананың тупланма пенсиясен тотырга мөмкин. Иң мөһиме ул яшь атаналарга яшь буын турында кайгыртуны җиңеләйтү өчен эшләнгән.
Ганиевлар гаиләсендә 20 февральдә икенче кызлары Зарина туа. Тантанага алар бергәләп килгән. Әниләре Луиза Ганиева әйтүенчә, бу сумманы алар ипотеканы өлешчә каплауга юнәлтәчәк. Это очень приятно, да, очень все понравилось. Молодцы, коллектив ЗАГСа, большие молодцы. Хорошая финансовая поддержка, чтобы погасить какую-то часть ипотеки. В общем-то, да. Большое спасибо правительству Российской Федерации. Әлеге минутларда ЗАГС бинасында әле яңа гына гаиләләрендә икенче бала туган гаиләләр өчен бишек җыры башкарыла. Бу күренеш бу гаиләләр өчен түгел, бу чарада катнашучылар өчен дә бик матур булды. Асохмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Елда иң яхшы территориаль иҗтимагый үзидарә республика бәйгесенә йомгак ясалды. Әлмәт муниципаль районының территориаль иҗтимагый үзидарәләре үзләренең югары нәтиҗәлелек дәрәҗәсен тагын бер кат раслады. Ишегалды территорияләрен төзекләндерүгә җәлеп ителгән акчаларның гомуми күләме 9 миллион сумнан артык тәшкил иткән. Бәйге комиссияның иҗтимагый үзидарәләрнең халыкның ялын оештыру, гражданнарның социаль яктан зәгыйфь категорияләренә ярдәм итү, җәмәгать тәртибен саклау һәм шәһәр тормышында актив катнашу өлкәсендәге системалы эшен бәяләгән. 5А, 8А һәм 19-нчы территориаль иҗтимагый үзидарәләре җиңүче исеменә лаек була. Тагын 13 үзидарә призерлар рәтенә керә. Алынган акчалар инде бу төзелеш сезонында ишегалды территорияләрен яңарту, заманча уен һәм спорт комплекслары урнаштыруга тотылачак. Әлмәт районы күп профильле хастаханәсе поликлиникасында Арт-Сабантуй 2026 Бөтен Россия конкурсының күчмә күргәзмәсе үз экспозициясын куйды. Төбәкнең мәдәни тормышы визит карточкасына әйләнгән Татнефть компаниясе проекты яңадан бөтен илдән талантлы рәссамнарны берләштерде. Быелгы тема Россиянең мәдәни коды, тарих һәм хәзерге заман. Как художник смог передать на отражение окна наше прошлое, настоящее и будущее. Настоящее и будущее. И у нас есть будущее, стройка продолжается. То есть Рус аккорды, балет, казак өлеше. Һәр эш җентекләп уйланылган һәм башкарылган. Авторлар композиция һәм төсләргә генә түгел, ә детальләрнең символизмына да игътибар бирә. Мәдәни кодны патриотизм, рухилык, гаилә традицияләре, халык зирәклеге сыман кыйммәтле образлар аша ачырга тырыша. художник – это не только ремесленник, а Рәссам ул һөнәрче генә түгел, ә беренче чиратта интеллектуал. Шуңа рәссамнар бөтен детальләрне уйлыйлар. Шулай телим дип кенә буяп булмый. Һәр буяу кирәкле урында, кирәкле төстә һәм дөрес зурлыкта ятырга тиеш. Ул чагында композиция төгәлләнгән булып чыга. Нужного цвета и нужного размера. Тогда композиция получается завершенной. Татнефть компаниясе һәм картиналар галереясы проектына 142 автордан 271 эш килә. Рәссамнар Архангельскидан Краснодарга, Санкт-Петербургтан Ханты-Мансийскига кадәр 59 торак пунктны берләштерә. Бәйге быел 13-нче мәртәбә уздырыла. За весь период в голосовании приняли участие. Бүтән вакыт эчендә тавыш бирүдә 160 меңгә якын кеше катнашты. Бу безне бик сөендерә. Чөнки мәдәният, картиналар аша без шушы матурлыкны халыкка тапшырабыз. Халык ләззәтләнә алсын Мы өчен. передаем вот эту всю красоту, и наши жители, наше население наслаждается всем этим. Җентекләп сайлап алганнан соң күчмә күргәзмә өчен авторларның 30 әсәре сайлап алына. 6 апрельдә Арт-Сабантуй үзенең юлын башлый. Башта экспозиция Татнефть компаниясенең төп бинасында урнаштырыла. Аннары Әлмәт районы күп профильле хастаханәсенә күчерелә. Килүчеләрдә ул зур кызыксыну уята. Барсалар интересно инде. Кегелне көтәрә. Настроение так. Шулай. Молодцы, яхшы. Поликлиника эше буенча баш табиб урынбасары Сергей Яшанин сәнгать даулауда булышады. Күргәзмә мәшәкатьләрдән арынырга һәм эстетик ләззәт алуда ярдәм итә. Үзенә зимнее лакомство, кышкы тәм-том эше. Молодые люди в том возрасте, когда восприятие жизни, понимание жизни еще не сформировалось, но уже выстраиваются первые ноты, первые струны их души. Тавышны ике ысул белән биреп була. Беренчесе, күчмә күргәзмә мәйданчыгында урнашкан урныга шаган картинаның номеры белән бланкны төшереп. Икенчесе, бәйгенең официаль сайтында.
Хостаханәдә күргәзмә 11 апрельгә кадәр. Алга таба ул шәһәр һәм төбәк мәйданчыклары буйлап үз юлын дәвам итәчәк. 13 апрельдән бәйге эшләре югары нефть мәктәбенә күчә. Спорт яңалыкларына. Кичә Әлмәттә нефтяник һәм Рязань ВДВ арасында беренче ширек финал очрашуы узды. Беренче минутта хуҗалар көндәш һөҗүмен кулдан ычкындыра һәм 1-0 исәбе ачыла. Уңышсызлыклар нефтяник командасы өчен алга таба да дәвам итә. 6 минутта кунаклар өстенлекне икеләтә арттыра һәм 2-3 алкаларында кертә. Беренче тәнәфескә кадәр нефтяник капитаны Динар Хамидуллин бер алка кертә. Икенче период шулай кунаклар файдасына 2-5 белән тәмамлана. Вәзгыятьне 3-20 минутлыкта коткармый. Уен 4-5 счеты белән тәмамлана. Серия өчен уенны нефтяник җиңелүдән башлый. Икенче уеннар бу шимбә 11 апрель узачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.